светило, и улетели птички, стало холодать. Тогда ты мне сказала с коварной улыбкой: прощай, казак, с тобою нам больше не гулять. Но, ой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Скажи, Маша, меня ты погубила, разбила мое сердце, заставила страдать. Тебе же посмеяться охота, видно, было, так нечего было мучить и нечего завлекать. Но, ой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Ну мой, ой! Сайдеш Бию театра! Ой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Покачаю головой, он навеки мой. Он навеки, он навеки, он навеки мой. Он навеки, он навеки, он навеки мой. Он навеки, он навеки, он навеки мой. Ой! Қаршығызда Сайдеш Бию театры!
Бик зор рахмат. Әлі ойнаған композиция, русша айтканда, в ожидании чуда деп аталды. Мұғжинаны күткенде деп аталды. Мен өзім яздым бұшы композицияны. Менің 4 ай әлік қызым туды шушы жайкіні. Шушы қызым туына бағыштап яздым шушы композицияны. Бек қаты... Бек қаты қаушы едім. Әлі... Дисна керек несе? Настоящий артистлар енді. Театр артисті Марсель Махмутов. Міне, аларда бүгін мында менің қызым, қатыным, қалай жифетім. Алар міне шы балкон залында меңа дәрт беріп тұралар тігінде үстәгіне меңа қарап. Көрмеймін сізні. Әлі тағын шынды бір қызық хәл, менің гіне түгір, менің ижатташ достымның да бұйыл жай күні қызы туды. Міне екіміздің де қызларыбыз туды. Әлбәттә инде аның үзері бар, менің өз қатыным бар, аның өз иріннен таптылы қызын өлі көрмәгізден де бір нәрсе. Шуңа көре, міне қазір біздің қызларыбыз бинікі Зәрине, анықы Зәлия өсіп келелер. Почти бір тегіз енді. Әлі тағы міне абыйымның да қызы туды шу уақытта. Абыйым мында отыра. Міне барыбыздың да қызларыбыз туды, Аллаға шүкір. Шунды елдірейді ол бұйыл. Міне қазір шақырасым келе ижаттас доштымы инструментал композиция өнебіз қазір біз аның білән скрипкада өнедірған қызыбыз. Бек талатлы қыз енді ол менің ижатташ достымы тағын бір тәр қайтасып келе. Бек талатлы қыз Дина Закирова. Молодая мама.
Закирова һәм Сайдаш бию театры. Менә баласын калдырып килде бүген концертка 4 айлык баланы. Мине хөрмәт итеп. Хәзер инде тагын бер лирик композицияны уйнасым килә. Инде бу классик әсәр дип әйтәм, специально баян өчен язылган әйбер. Астор Пьяццола композициясе Oblivion дип атала. Рахмат бик зур. Мин дә ял итеп алдым бераз. Кстати, вот сейчас поднялся на сцену мой любимый педагог Валерий Иванович Яковлев, заслуженный профессор Казанской консерватории. Очень благодарен за то, что он дал мне, за все. Спасибо вам большое, Валерий Иванович. Вот мен бит инде консерваторияда оқыдым, училищеда оқыдым. Біз анда күбрәк училищеда оқығанда инде ярыша бер кино уйнадырык.
полет шмеля деп атала ол. Білесіздер барғызы. Шуны тез кейінді ол. Аны бүтінісі де ойнарға тырышалар енді. Мен де тырышадыр ем. Міне қазір ойнап қаресім келер шуны, ләкин мен аны басып ойнай алмайым, отырып ойнап қарайым енді, яғымы. Яғыштарым болса ғафу етерсіз енді. Тырышып қарайбыз. Полет шмелян ойнайбыз қазір. Рахмет. Бармақлар біраз жүрелі, Аллаға шүкір. Қазір енді мені ешқына туйға шақыралар, мәжлістерге шақыралар баянда ойнарға енді. Анда келгеш баянда ойнарға құшалар әлбәтте. Һәм түрлі бүйікілер жаңғыры бітінде. Бір мәжлісте бүйікілерсіз өтмей. Біздің танылған баяншыларыбыз бар. Ринат Валиев, Ристам Валиев, Флёра Хөрмәтова, алар яздырған күйлер. Инде гел аны әйләндерәләр, туйларда шуларның дискларын қоялар, рәхәтләнеп бейләр шуңа. Мен шуларга үземнең рәхмәтлемне белдерәсем килә, чөнки алар дискларын қойып, кешеләр бейгәндә баянчы ял итеп тора, барып ашап килә, рәхәтләнеп, үз эшләрен карап килә. Ләкин менә шундый кешеләр дә була. Киләләр дә, Динар улым, әйдәле безгә живой баянга бит әле безне диләр. Менә ашаган җирдән торгызып алалар да, алып китәләр баянда уйнарга, живой баянга бийсәләр килә инде аларны. Менә шундый очракка мин дә бер бию ясаттым әле. Менә сезгә ошаса торып бийсәгез дә була. Ошамаса кулларыгызны шауып утырыгыз, минем күңелем булсын дип, яме? Киттек. Бию
Рахмет бек зор. Мен бүгін сізге дәуәтиім турында сөйлеген едім енді міне Аллах айтып ауыл күйлерін тыңдап өстім дейді дәуәтинің. Әлі ол Аллаға шүкір қазір де ойнай аларына енді аңа 87 яшы кетті. Әлі хаманда итальянда ойнарға ярата. Енді оның бүгін келді енді ол мұнда әлбәтте. Сәхнеге шығасы бек қаты келмейдір ие. Мен айтам дәуәти шығып бірнеше күні ойнап кетейінді. Менің өтінішімні тыңдады да шығырға болды ол бүгін шушы сәхнеге. Қазір өзімнің дәуәтиімні шақырасым келер шу сәхнеге. Бадруддинов Сайдар. Менің дәуәти. Айда, шо ауыл күйін жібер әлі. Bu alkışlar Sinan Levent'e. Аллаға шүкір болдырар еді, өтейді. Мына мен 87 yaşımda шулай ойнай алсам, мен бақытлы кіші болар едім, иншалла. Қазір менің шу сахнаға тағым бір бек зор қонақны шақырасы келе. Андай зор қонақ бұл сахнада болғаны жоқтыр әлі деп ойлап та менің. Шыннан да аны әйбәтләп қаршалық енді біз барымызда, яме. Өзі шығып та келе бұға енді ол. Бүтін кіші тымдан да сахна артында ол келгеш. Здравствуйте, дорогой Владимир Владимирович. Добрый вечер, дорогие друзья. Дина, привет. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Все-таки вот решил все-таки прийти на твой концерт. Молодец, молодец, Аллаха шукр. Спасибо. Спасибо, Владимир Владимирович. Я слышал, вы в детстве тоже играли на баяне.
немножко увлекались. Может, что-нибудь сыграете нам сегодня, покажете, раз уж пришли? Я думаю, что никто об этом не знал. Вот, узнали все-таки. Играл Динар. Очень классно играл даже. А татарскую можете, Владимир Владимирович? Могу. Но для тебя только. Бесплатно. Давайте. Динар, моя любимая. Татарская. Почти правильно. Последний аккорд только смазали, Владимир Владимирович. Ничего страшного, мне можно. Да, Динар, да. вот наблюдаю давно, концерт нравится, молодец. И знаешь что, вот хит-парад сегодня был. Ничего, тоже ничего, но все пели. Я думаю, что будет голосование, но все-таки решение приму я. Вот. И какое же решение? победителем, Динар, вот, победителем этого хит-парада будешь ты. Спасибо. Но при одном условии, Динар, одно условие. Вот все пели, а ты не пел. Вот Ну, если, я же играю только. если споешь еще, будешь номер один. Владимир Владимирович, мне вот, когда я в консерватории учился, педагог по сольфеджио сказал: я тебе поставлю 5, но только обещай мне, что никогда не будешь петь. Где Я он? пообещал и получил 5. Динар, где он? И ее сейчас здесь нет, так что я думаю, можно и спеть. Ну, можно, Динар, только сегодня. На сцене замечательный баянист, мой друг Динар Бадрудинов. Спасибо, Владимир Владимирович. Удачи вам. Hurmatli do'stlar, jırlarga qo'shiqlar endi men o'zim jırlarga yaratam, lekin bek aybat kelib chiqmay, qo'yroqda kelib chiqa. Hozir birgalashib jırlayıq endi mana shu Tatar xalq jırын. Menga bo'lishirsiz aliyami? Barig'iz da bilasiz shu jırni. Endi mana qishqi bo'ronlar kelirga tegish, shul bo'ronlarni qarshi olib, erta bo'ron, kechda bo'ron degan jırni boyonga g'ana jırlayıq hali birgalab. Ketdikmi? Mamık şəligni oran, şul mamık şəligni oran. Kiygen kiyimin görsem de canım bakın özün körgəndey bolam. Kiygen kiyimin görsem de canım bakın özün körgəndey bolam. İşik aldında yerimin, parlar yağsa kerimin, şu parlar yağsa kerimin. Senden başka yan tabanlı canım bakım yaman sulap yerimin. Senden başka yan tabanlı canım bakım yaman sulap yerimin. Demir şana qarlar yara, bu yüreğimlik yana, şul bu yüreğimlik yana. Bu yüreğim bilip yana, canım bağım sigenim yatta qala. Bu yüreğim bilip yana, canım bağım sigenim yatta qala. Hazır birinci kupletini birgalab jırlayıq hali. İrte buran, işte buran, mamık şəligni oran, şu mamık şəligni oran. Kiygen kiyimin görsem de canım bağım özün körgəndey bolam. Kiygen kiyimin görsem de canım bağım özün körgəndey bolam. Kiygen kiyimin görsem de canım bağım, eh canım, özün körgəndey bolam. Рахмет. Динар, педагог по солфеджио был прав. Все-таки был прав.
Аллаға шүкір, менә бүген ижатташ дусларым күп килде котларга шу концерт белән. Әле бөтенесе чыкмады бу сәхнәгә. Тагын бер бик якын ижатташ дустым чыгарга тиеш хәзер. Без аның белән гел бергә эшлибез инде. Беләсезтер инде кем чыгасын хәзер сәхнәгә. Татар эстрадасының шундый көләч йөзле, нурлы җырчыбыз, автор башкаручы Нурзаданы чакырасым килә хәзер. Шу сәхнәгә. Минем ижатташ дустым Нурзада. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар барыгызга да. Инде мин бер-ике сүз белән генә әлбәттә, бер-ике генә дә булмас, бәлки күбрәк тә булыр әйтеп үтим Динар турында. Берничә сүз белән, дөрестән дә без инде Динар белән мөгаен иң күп бергә эшләүче кешеләрнең берсе мин була торганмындыр. Чөнки моннан 5 еллар элек менә минем концерт программама яңа баянист эзләгән чагында миңа чираклы рәвештә генә Динарны тәкъдим иткәннәр иде. Һәм инде менә шул вакыттан бирле, Алла бирсә менә безнең февраль аенда 5 ел була иҗади дуслыгыбызга юбилей үткәрсәк тә була икән әле. Һәм инде шул 5 ел эчендә без бергә эшлибез. Бик күп кенә концертлар, инде 5 концертны эшләдек һәм инде күп кенә башка чыгышлар ясыйбыз. Әйтергә кирәк шунсын, дөрестән дә ул безнең бик тырыш, акыллы җегет. Мин бик шат үземнең иҗат юлымда менә Динар шикелле талантлы, акыллы, тырыш баянчыны музыкантны очратып, менә шушы сәхнәдә генә түгел, хәтта без әле тормышта да бик шундый дуслар. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, менә мөгаен артист кешенең ярты бәхете аның янында аны аңлый белүче тормыш юлдашы булуы да бик зур бәхеттер дип әйтер идем мин. Ни өчен дигәндә, менә безнең Динар инде әйтеп үтте, мин өйләндем, балам бар дип. Без бик шат. Әлбәттә, менә Динарның үзенең тормыш иптәшен тапканы өчен һәм орша кызы бит әле, онысы өчен мин бигрәк тә шат. Һәм инде дөрестән дә Алина безнең Динарның эшен дә аңлый торган кеше булып чыкты. Шуның өчен дә мин бик шат. Мин сезгә шун күңелдән гаиләгездә тынычлык, иминлек, тигез тормыш телим. Киләчәктә балаларыгызны әле Алла бирсә тагын балалар алып кайтып куандырып, зур матур тату гаилә булып яшәргә язсын сезгә. Инде сиңа телисем килә, менә Алла бирсә киләчәктә без инде синең белән ничә еллар бергә эшлибез. Киләчәктә безнең иҗади дуслыгыбыз дәвам итсен инде. Безгә бергә бик матур күп кенә әле чыгышлар ясарга, күп кенә концертлар куярга язсын иде киләчәктә. Һәм мин сиңа шун күңелдән иҗади уңышлар телим. Һәм менә бу чәчкәләр сиңа, әйме. Мин монда бераз гына бүләкләр белән килдем. Тапшырып алырмын инде, сез ачуланмасыз. Динар, мин шигырь, син бүген җырлап күрсәттең, әйме. Мин үзем шигырь язучы түгел, ләкин бүгенге мин дә шигырь яздым, беләсеңме? Әйе. Менә укып китим әле. Бу беренче тапкыр шигырь язам, шуңа күрә гафу итәрсез. Мин дә мактыйм әле бераз. Шәп егет безнең Динар. Үзе яшь кенә булса да, хатыны бар, кызы бар. Гел кызларны кызыктырып, ялтырап йөрмә диеп, узган ел Алина Шибәр куйды камыт киертеп. Бармаклары һәр чак эштә, оста баянист бит ул. Аяклар да хәрәкәттә. Хоббие аның футбол. Ял эләксә, тизрәк Динар футбол уйнарга чаба. Без барбыз борчылып аңа дибез, бармакларың сакла. Йөзеннән елмаю китми, үзе тырыш, сөйкемле. Күрдегез, җырлый да белә ул. Яла бүген билгеле. Кечкенә дә төшкенә дип әйтәдер безнең халык. Динар турындадыр бу сүзләр. Алкышлар шуңга хаклык. Бик ярдәмчел. Бик ярдәмчел, дуслары күп, күңелендә һәр чак яз. Әйдә, сыздыр баяныңны, телләренә ныграк бас. Сиңа шун күңелдән иҗади уңышлар. Һәм мин чыккач озак итеп сөйлим, инде озак эшлибез бит синең белән бергә. Беләсеңме, мин бүгенге кичәгә, чөнки синең беренче иҗат кичәң, бүген мин инде уйладым, нәрсә генә бүләк итим микән дип әйме. Шигырь яздым, чәчкәләр алдым, уйладым да, менә безнең Динарның бер тагын зур хыялы бар әле. Ул бик яхшы гына баян алырга җыена. Мин инде баянны алып килә алмадым, ләкин шулай да менә шушы баянны җыяр өчен бер кичкенә генә бүләк алып килдем, махсус. Мондый баян юк әле, мине бер кайчан да күргән дә юк. Бик зур рәхмәт. Гонорарны шунда салырсың, концертыннан калган. Шунда җыя башларсың, ярыймы? Бик зур рәхмәт сиңа. Әйдә инде традиция буенча баянга җырлыйк беренче җырны. Әлбәттә рәхәтләнеп, һәм инде җырларны без инде бүген сайладык. Динарның яраткан җырларын башкарып үтәрмен. Халкыбызның матур җырларының берсе Ауки.
tuğulsa yılarsın. Sen oynarsın mini jırlarımı. Ko'ngling to'lsa yig'larsan. Tufan yolları piyala, taş bulsa doymaz idi şul. Yanmaz yüreğim yana. Seni bulsam yanmaz idi. Kızı bürülgenler yol şidine dizilgen şul. Ulamaz yine de mineme gerek. Senin ışın üzülgen. Bulamaz yine de mineme gerek. Senin ışın üzülgen. Senin ışın üzülgen. Nurzada. Динар Бадретдинов. Әйдә инде хәзер. Тагын син яраткан Әйе, җырны. шундый мин яраткан минем аның репертуарында иң яраткан җырының берсе Алтыным син, көмешең син дип атала. Гөлфия Пашакирова сүзләренә язылган җыр Алтыным, көмешем син. Сиңа һәр вакытта да шундый матур сүзләр генә әйтеп яшәргә язсын, ягъни ишетергә язсын. Yanında yaşın var da gökten yıldız izleme. Külleştirem seni deyip maturlarını gözleme. Maturlarını gözleme. Altınım sil, gümüşüm sil, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormidip sinligimle soyladım. Altınım sil, gümüşüm sil, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormidip sinligimle soyladım. Senin bilen gene yemli irtelerim kişlerim. Senin ışın gene benim mehabbetli hislerim. Mehabbetli hislerim. Altınım sil, gümüşüm sil, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormidip sinigine soyladım. Altınım sil, gümüşüm sil, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormidip sinigine
arasında saf mehabbet sönmesin. Kişi sözü gülleşüler aramızda yürümesin, aramızda yürümesin. Altınımsin, gümüşümsin, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormaydım, seni güne soyladım. Altınımsin, gümüşümsin, haylekerim şoyanım. Ömürlüke yormaydım, seni güne soyladım. Ömürlüke yormaydım, seni güne soyladım, seni güne soyladım. Nurzade. Dinar Bedretdinov. Rahmet. Уңышлар. Bir шпаргалканы алдым әлі, ғафу етерсіз енді. Менә шушы концертны оештыруга булышкан кешеләрне әйтеп китәсем килә хәзергә. Менә шушы кешеләр булмаса, шушы концерт булмас иде дип уйлыйм мин. Финат Ралифович, Финдом компаниясының генераль директоры, сезгә бик зур рәхмәт миннән. Менә Финдомдагы кешеләр дә бар монда. Һәм Татгазинвест компаниясының генераль финансовый директоры Марсель Мансурович. Бик зур рәхмәт, Марсель Мансурович кала. Главтат Дор Транс компаниясының директор орынбасары Айрат Талгатовичка бик зур рәхмәтлегемне белдерделәр. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде Әл-Закат фондының президенты монда утыра, ул бүген минем яңа килде дә инде. Рузаль Бургановичка бик зур рәхмәт. Газификация фондының генераль директоры Джавгат Митхатовичка бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм Тат Техмет Фарм компаниясының генераль директор орынбасары Эшрәф Габделбарович, мондамысыз? Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм тагын минем дустым утыра әле монда. Нулла Денталис теш техник лабораториясының генераль директоры Ильяс Бахытбаевич, мондамысың, Ильяс? Әле менә монда Казанский хлебзавод номер 3 генераль директорының орынбасары Инзар абый, мондамысыз? Монда бит? Рәхмәт бик зур барыгызга да. Сез булмаса бу концерт булмыйдыр гомумән. Барыгызга бик зур рәхмәт. Хәзер инде киттек, биебез әйбәтләп. Шиган биюләре биебезме? Биебез. Әйдәгез. Цыганская.
Сайдаш бию театры. Дәртлі биюләрімізді давам етәбіз. Кавказ лезгинкасы. Бейміз ме? Кеттік. Динар Бадруддинов һәм Сайдаш бию. Талантлы жігіт, иның исімін қатырлайсыз ме? Тағын бір тапқыр айтайым әлі. Айнур Сулейманов! Енді Айнур концертінің ақырына да келіп жеттік бұғай, ма? Жоқ ма әлі? Шулай бұғай. Әйді Жоқ ма әлі? бір жырдығы енді ақтықта. Біргелешіп. Зал белән бірге. Біргелешіп зал белән әлбәттә жырласақ була. Бик матур жыр, татар жыр әлбәттә. Айрылышу турында, айрылышу насип булмасын, күрешергә насип булсын. Айрылсак та тиз арада күрешергә насип булсын баршабызга да. Киттек. Айрылабыз. Ayrılabız, ayrılabız, ayrılabız bu şirkem. Vaqtlıca ayrılğanğa düzərgə girək ikən. Vaqtlıca ayrılğanğa düzərgə girək ikən. Ayrılabız, ayrılabız, girkən qullarını. İləşəkdə bəxtsizlik gitməsin yollarında. İləşəkdə bəxtsizlik gitməsin yollarında. Birgelip Ol soğuk belekler şah Zenger suğuluklarda Erdimeşi yüreğim birgine minutlarda Erdimeşi yüreğim birgine minutlarda O dilde üşürdek Üşüsünde bir ya Ayrılmamız diyen idik Ayıray kendini ya Ayrılmamız diyen idik Ayıray kendini ya
ayrılabız Kukkemi, elle oyga, elle yılga, elle ömürlükke mi Elle oyga, elle yılga, elle ömürlükke mi Oğaydı kuandı oksana, dübül komışlı iken Ayrılığına uylamışan iken tanıştın iken Ayrılığına uylamışan iken tanıştın iken Oğaydı parakoduna ölüp kaldırdım yızak Ayrılığlar tiz bulsa da görüşüleri uzak Ayrılığlar tiz bulsa da görüşüleri uzak Zinar Bedri Zinar Ayrılığlar tiz bulsa da görüşüleri uzak Ayrılığlar tiz bulsa da görüşüleri uzak Hürmetli dostlar, туғандар, бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Шушы кичәне минем белән үткәргәнегез өчен. Минем иҗатташ дусларым бүген миңа булыштылар. Сайдаш бию төркеме. Бик шәп биюләр, бик зур рәхмәт Сайдаш бию төркеме. Безнең татар эстрадасының нурлы җырчыбыз, көләч йөзле җырчыбыз, яраткан җырчы, автор башкаручы Нурзәдә. Енді концертімізді алып барды. Татар эстрадасының болашақ яқты йылдызы деп ышанып қаласым келе. Сізні өзіне қауыштырған егіт деп ойлайым. Айнур Сүлейманов! Рахмет! Һәм дуслар, сезнең алдыгызда халыкара татар моңы конкурсы лауреаты, виртуоз баянчы, көләч йөзле, моңлы дәртле егетебез, баянчыбыз Динар Бәдретдинов! Рахмет бик зур! Концерт ышаса, тагын килегез икенче юлсыда концертка. Ышанмаса, дошманнарыгызга әйтегез, алар килсеннәр. Сау булыгыз!